Лениногорскида Дамир Исламов белән хушлаштылар. Ул Донбассны саклау буенча махсус операция вакытында яукырында һәлак була. Газиз баласы янынан озак китә алмый, герой тәрбияләп үстергән ана. Аны сирәк күрдем, ә бүген соңгы юлга озатам ди Саҗидә Вәлиәхмәтова. Мин гомерем буе улым белән горурландым, хәзер дә горурланам. Әйе, миңа бик авыр, бу минем өчен, безнең гаилә өчен аңлатып булмый торган зур югалту. Шундый улыбыз булу белән горурланабыз. Дамир үз гаиләсе өчен генә түгел, бөтен ил өчендә герой. 20 яшьлек өлкән лейтенант Дамир Исламов Украинадагы махсус операция барышында Луганск янында сугышка керә. Исламов экипажы 4 бронемашинаны юк итә, әмма бөтен экипаж һәлак була. К сожалению, гибнут лучшие. В первую очередь, потому что никогда не прячутся. Кызганычка каршы иң яхшылары беренче чиратта һәлак була. Чөнки Дамир Назарович бер качанда иптәшләре аркасына качмады. Лениногорскидагы мәдәният сарае герой белән хушлашырга килүчеләрне чак сыйдырды. Йөзләгән кеше, аларның күбесе Дамирны шәхсән белә иде. Ул көнне хәтта ир-атларның да йөзләреннән күз яшьләре тәгәрәде. Дамир запомнился мне. Дамир якты мәрхәмәтле булып искә калды. Авыр минутларда ярдәм итә алды. Батыр сугышчы хезмәттәшләре өчен тугры дус һәм иптәш иде. Дамир Казан танк училищесын тәмамлаган һәм контракт буенча хезмәт иткән. Батырлыгы өчен ул хәзер Россия герое исеменә лаек. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та гаиләгә кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерде. Мы всегда защищали себя и в Великую Отечественную войну, и сегодня, но еще и выполняем великую миссию помочь русским, помочь нормальным гражданам на Украине, Донбассе. Россия герое Дамир Исламов исеме Лениногорский шәһәренең бер урамына бирелә. Үз ватанын саклаган офицер намус белән бурычын үтәгән. Ул Геройлар аллеясында Бөек Ватан сугышы ветераннары янында хәрби хөрмәт белән җирләнде. Мөршидә Җихан, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.